Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көншығыш хәбәрләре, студияда Лилия Сәлимжанова. Бүгінгі программада 15 ой ішіндә 9000 километр. Якутия отчысы дөньяны үзенчәлекле тұқымлы отлар белән таныштырам. От экспедициясы Татарстанға келіп жеттім. Республикада саяхатчыны ничек қарсы алдылар? Ел башыннан 2 самокатчы юл транспорт хәлакәтенә эләккән. Автоинспекторлар мондай транспорт чарасына айрым игътибар бирә. Закон бозучыларга нинди жаза яны? Төзекләндерү эшләре дәвам итәм. Зәйдә яңа тукталышлар барлыкка килде. Павильоннар нинди стильдә бизәлгән һәм аларны тагын кайда урнаштырырга планлаштыралар? 2 июльдә Әлмәттә индустриаль сквер ачылачак. 2 котельня территориясында 8000 квадрат метрлы яңа иҗтимагый киңлек барлыкка киләчәк. Шунда ук алтын алмалар турында кетләр проектының беренче эшләре урнашкан. Нефть барлыкка килү теорияләре программаның иң зур арт объектларының берсе. Мурал шәһәрдә беренчеләрдән булып барлыкка килү сәбәпле аңа реставрация таләп ителгән. Моннан тыш танылган инженерлар лазер инсталляциясе өстендә эшлиләр. Хәзер шәһәрдә 30-га якын арт объект. Как эти квадратики можно соединять и получать что-нибудь. Вот у меня вот на самом деле это было сделано вот так. Монитор экранында инженерларға ғына оңлайышлы схемалар. Урамға шығып, котельнінің стеналарына қорасаң, шуар диварларыны ғына көріп болам. Тылсым түнлі башлана. Нұқта лазер инсталляциясым 2020 жылда пандемия елында барлыққа келдім. Бірінші болып, ұл үйден шықмасқа үндөні трансляцияләген едім. 2 елдан соң кішкене түзіклендіру керек болдым. Жоланманы Мәскеуде шартқандар һәм кері беруге кетіргендер. Виталий Макаров инженерия дүниесінен рәссам, яки рәссамнар дүниесінен инженер. Нермам түгел әйтеп булмый. Виталий моның белән 20 елдан артық шөгыльләнә. Ират сүзләренчә 2 ел элек эшләргә җиңелрәк булган. Урамда кеше аз йөрдем, беркем дә сораулар биреп аптыратмады ди ул. Нефть барлыкка килү теорияләрен реконструкцияләргә тагын бер мәскәүле килгән Артем Стефанов котельный фасадын үз өстенә алган. Аңа кадәр бер ел элек артқы ишек алдындагы резервуарларны Кирилл бизәгән. Артем объектта инде бер атна тир түгәм һәм әгәр барсы да үз җайы белән барса, эшне атна ахырына тәмамларга ниятлим. 2018 елгы муралның кайдадыр буяулары купкан, кайдадыр тутык барлыкка килгән. Иҗади төркем инженерлар да урам сәнгатенә тугры рәссамнар да бер тавыштан шуны җиткерәләр. Эш үз катлаулылыгы белән кызыклы булган. Нәтиҗәсе дә тулысынча канәгатьләндерә. Котельня территориясында урнашкан һәр нәрсә алтын алмалар турында әкиятләрнең иң эре арт объектлары санала. Скверның гомуми мәйданы 8000 квадрат метр. Нефть барлыкка килү теорияләре муралы 2000 квадрат метр, скейт-парк 1200 квадрат метр тәшкил итә. Кайчандыр ябык булган сәнәгать территориясе иҗтимагый киңлекнең бер өлешенә үреләчәк. Шәһәр халкы яңа сквердан 2 июльдән тулысынча файдалана алачак. Әлмәттә соңғы 2 айда юл транспорт хәлакәтендә 2 самокатчы зыян күргән. Узган ел май һәм июнь айларында 10 хәлакәт теркәлгән. Быелгы сезонда алдагысыннан айырмалы буларак үлем очраклары юк. Юхиди инспекторларым 2 көпчәкне өстен күргән юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозучыларны ачыклау өчен рейдларга чыгам. Чираттагысына безнең иҗат төркеме дә кушылды. Когда я ем, я глухнем, хлеб всему голова и смотрю по сторонам. Автоинспекторлар тагын берничә кагыйдәгә басым ясыйм. Кызылга чыкмаска һәм тизлек режимын үтәргә. Беренче пункт юл хәрәкәте кагыйдәләрен һәм административ хокук бузулар турындагы кодекста язылган. Икенчесе куркынычсызлыкның мөһим кагыйдәсе. Алло, здравствуйте. Старший инспектор по делам несовершеннолетних, капитан полиции Соблев Юрий Сергеевич. Ваш сын совершил правонарушение, перешел дорогу на красный свет светофора. Самокатларда хәрәкәт итүчеләр юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча гади җәяүләр буларак кабул ителә. Инспекторлар кагыйда бозучының әтиенесен аңлату әңгәмәсе үткәрү өчен көтеп калачак. Объект, пожалуйста, хотел полиция. Соңғы 2 айда шәһәрдә 2 самокат йөртүче зыян күргән 2 юл транспорт хәлакәте теркәлгән. Көннәр җылыту белән халык самокатларга утыра. Фаҗигалар булмасын өчен автоинспекторлар махсус рейд үткәрә. Җәяүле яки самокатчылар светофорның кызыл төсенә үтәләр икән, 500 сум штраф түләргә туры киләчәк. Теләсә нинди юл йөрү кагыйдасын бозган өчен велосипедчыга 800 сум штраф салачаклар. Ә тимер атына исерек килеш утырганнар 1500 сумнан кулак кагачак. Самокатларга кулланучылар аның тизлегенә кызыгып утыра. Тимур Галимов электр самокатын җәмәгать транспортына, байк-шеринга һәм таксига альтернатива буларак сайлаган. Яздан башла беренче самокатлар барлыкка килү белән автобус һәм троллейбуслар икенче планга күчә.
кетте. Узыған ел Мойхам июн ойларында шахарда самокатчылар қотнашындай 10 халекет тіркелген, 10 кіші зиян көрген хам бірсі халек болған. 2021 елда Республиканың сәлемәтлік сақлау министрлігі барлығы 900 травма ұшырағын есепләген. Біздің Ишік алды республика программасы дәвам ете. Проект қысаларында баулы бойынша бұйыл 25 йұрт яны территориясын түзіклендіру планлаштырам. Айгүл Хусайынова іш барышы білен талашып қайтты. Бүгінгі күнде шәһәрдә 16 йорт алды территориясендә эш кайный. Түзекләндерү Салих Сәйдәшев урамының берничә йорт алдында, шулай ук Калинина, Зиновьева, Пионер, Гоголь, Октябрь мәйданы төзүчеләр урамнарында да бара. Йорт алларында әлеге вакытта эшчеләр тротуарлар, балалар һәм спорт мәйданчыклары урыннары төзү белән мәшгул. Алда әйтеп узган эшләр башкарылганнан соң, ишек алларына асфальт салу башланачак. Кайбер йорт аллары инде үзенчәлекле төс алган, кайда тротуар, кайда балалар мәйданчыгы урыны, барысы да күзгә күренеп үзгәрә, яңара. Хәтта кайбер балалар майданчыкларында уен комплексларда китереп урнаштырылган. Барлық түзекләндіру эшләрен Омега Куб профилле төзү компаниясы башкара. Фәнзия Шәмсетдинова 23-нче А йортында 2000-нче елдан бирле яши. Аның сүзләренчә, ишегалларын яңартуны ул фатир тәрәзәсеннән карап торырга ярата. Юлларны рәтләүләре бик күңелгә шатлык тудыра. Балалар каян йөрергә белми, интегәләр, машиналар йөри, балалар йөри, үзебез шунда буталадырык, безнең ишек алды бигрәк бер нинди тротуарсыз иде. Иде. Хәзер инде менә балалар мәйданчыгында шундый матурлап ясап маташалар. 27-нче микрорайон тулы бер төзү мәйданына әверелгән. Биредә ишегалларыннан кала параллель рәвештә парк төзү эшләре дә башкарыла. Шәһәрдәге иң зур йортларның берсе булган Салих Сәйдәшев урамындагы 23-нче санлы йорт алдында да кызу эш бара. Биредә тротуарлар, уен һәм спорт мәйданчыклары күзгә күренеп калкып чыккан. Әлеге йорт алды мәйданының төзекләндерүен йортта яшәүчеләр түземсезлек белән көткән. Эшчеләр сүзләренчә, быел эшләргә көн аралаш яуып торган яңгырлар да комачаулый. Графиктан 15-20 көнгә соңлап башкарабыз эшләрне, диялар. Айгүл Хусайынова, Артем Артемьев, Көньяк, Көнчыгыш хәбәрләре. Зәй халкына хәзер җәмәгать транспортын көтү уңайлырак булачак. Шәһәрдә яңа тукталыш павильоннары барлыкка килде. Тулырак мәгълүмәт киләсе сюжетта. Зәйдәге шәһәр урамнарын 8 яңа тукталыш павильоны бизим. Әлегә 6-сы урнаштырылды. Тагын 2-се соңрак юл ремонты тәмамлангач куелачак. Барлык павильоннар да бер стильдә башкарылган. Эскәмия аркалы, агачтан ясалган, диварлары үтә күренмәле, чынлыккан пыяладан курылган. Павильоннар шәһәрнең 370 еллыгы хөрмәтенә үзенә күрә халыкка бүләк булды. Шуңа күрә бизәүләре дә юбилей символикасы белән башкарылган. Җиңел проспекты буенча быел зур күләмле юл эшләре бара. Аларны тәмамлау белән яңа павильоннар Ширкәү һәм Җиңү бульвары тукталышларында барлыкка киләчәк. Шуны да әйтеп узарга кирәк, юллар шәһәр автобусы йөри торган барлык маршрут буенча тәртипкә китереләчәк. Тукталыш павильоннары барлык таләпләргә һәм стандартларга туры китереп ясалган. Кыргый һәм йөгәнсезләр. 15 айлык Аймекунның бөтен ил буйлап сәяхәткә чыккан Дугудан Винокуровның атлары шундый булган. Бер елдан соң атлар хуҗасы өчен генә түгел, Россиянең 12 төбәгендә яшәүчеләр өчен дә яхшы дусларга әйләнә. Нәселле ат караучы дөньяны абориген якут токымлы атлар белән таныштырырга хыялланам. Татарстан от экспедициясе килгән 12-нче төбәк булды. Республикада танылган җайдакны ничек каршы алдылар? В основном якутская порода, у них цвет серый и мшастый, это основная. Өченче буын ат караучы Дугудан Винокуров узган елның мартында Аймекон Мәскәү маршрутын үзенең атлары Кылы, Хостахы һәм Соры Хангоры белән үтәргә була. Якут атлары аборигеннар санала. Аларның тукымы Сибирнең төньяк-көнчыгыш өлкәсендәге салкын шартларда формалашкан. От тотучы инде 9000 километр узган. Татарстанда Дугудан Винокуровны айрыча җылы каршы алдылар. Безнең республикада экспедициянең беренче нуктасы Баулы булды. Ә бу юлы ул Бөгелмә районының Карабаш бистәсенә килде. Татарстанның 5-нче буын ачысы Фәрит Набиуллин Дугуданны кумыс белән сыйлады. Аның көтүендә татар токымлы 500 ат исәпләнә. Эшемлекне ул үзе ясый. За ваше здоровье, за процветание всех наших народов в России проживающих, за дружбу и чтобы никогда не терялись наши традиции. Фәрит Набиуллин һәм Дугудан Винокуровның сөйләшер сүзләре җитәрлек. Ир-атлар бик теләп тәҗрибәләре белән уртаклашты. Бу атнада Якутскида Татарстан көннәре старт алды. Халыкны татар мәдәнияте, гореф-гадәтләре һәм йолалары белән иҗади форматта таныштыралар. Татарстан киносы спектакльләр тәкъдим итәләр, күргәзмәләр үткәрәләр. Шуңа күрә ат үрчетүчеләренең очрашуы ике халык өчен дә аеруча әһәмиятле булды.
Леногорскінің туған яғны үйрену музейінде рәсім Вячеслав Гетцев істелігіне бағышланған көргезме ашылдым. Ұйыштырушылар оның яқынлары, хатыны хам улым. Ұстаның ішлері тамашашыға тәуге тапқыр тәғдір етілді. Исен чағында рәсім бірігіне де шәхсі көргезме ауздырмаған. Урал, Байкал, туған яқ пейзажлары шәһәрнең истәлекле урыннары. Бу темалар Вячеслав Гетцевның төп илһам чыганнагы булган. Рәсем сәнгате һәм графика техникаларында эшләнгән барлыгы 603 тәкъдим ителде. Рәсемнең шәхси коллекциясеннән картиналарны Вячеслав Гетцевның хатыны Галина Леонтьевна тәкъдим иткән. Күргәзмә инициаторда нәкъ ул. Вячеслав Гетцев 1939 елда Смоленск өлкәсендә туган. 1968 елда төзелеп килүче Леногорскига күченә. Башта Леногорск сәнгать педагогика училищесында оқыта. Соңырақ сәнгәт фондында эшли. Оның иҗат җимешләре мәктәп, балалар бакчаларын, шәһәр һәм район мәдәният йортларын бизи. Күргәзмәне оештыручылар арасында рәссамның улы да бар. Ул әтисе юлыннан китми. Шулай да һөнәри иҗади Зәркән өстәханәсендә эшли. Күргәзмә ачылышына гаилә дуслары, хезмәттәшләре, укучылары һәм аның иҗаты белән танышырга теләүчеләр җыелды. Алар рәссам турында җылы хатирәләрне искә алдылар. Сәнгатьчеләр исә тәкъдим ителгән эшләр буенча үз фикерләрен белдерделәр. Автор кызганычка каршы аларны ишетмәячәк. Вячеслав Степанович бер ел элек җитди авырдан бакыйлыкка күчкән. Рәссамның эшләрен туган якны өйрәнү музейенең күргәзмәләр залында 9 июльгә кадәр күреп булачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән-сау булыгыз.